Хәерле көн, дуслар! Мәш киләбез монда! Әзерләнәбез! Ильяс, әкрен. Боларны никак төшереп җибәреп булмый аска. Әкренләп җыела башлагыз. Бигрәк матур хатын-кызның бәби көткән мәлләре. Әниләрдә, бәбиләрдә гүя дөнья ямьнәре. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле. Мәхәббәт җимеше безне бәхетле итәрбез әле. Бәби көтәбез әле без, Бәхет көтәбез әле, кызыбызны, улыбызны бәхетле итәрбез әле. Әле анда, әле монда ничек җитешә диләр, яратканга өлгерәләр бәби көткән әниләр. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле. Мәхәббәт җимеше безне бәхетле итәрбез әле. Аңлар тулы сөенеч, йөрәк тулы ярату, хатын-кызны көчле итә, бала өчен җан ату. Данил, күтәр. Көтәрбез әле без, бәхет көтәбез әле. Кызыбызны, улыбызны бәхетле итәрбез әле. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле. Улыбызны, кызыбызны кочаклап үбәз әле. Да, ничек бар, шулай куябыз бүген концерт бергәләп. Барыгызны да көтәм. Үземчә әзерләндем. Җырларны төзедем, списокны әзерләдем. Нинди җырларны җырлыйсың? Хәзер менә бар нәрсәне дә килә бетерәбез. Әкренләп кенә җыела башлагыз. Инде балаларны аска төшереп җибәрермен дигән идем. Мин бизәнә башлауга ук Данил Ильяс инде, мин синең белән барам да, мин синең белән барам ди. Соң мәйтәм, мин беркая да бармыйм бит, залга гына керәм дә, шунда гына җырлыйм дим. Үләсең болар белән, үләсең. Так, хәзер видеокамераны да килисем килә, шуңа төшерергә, это же память, дуслар. Так. Хәзер боларны мин барыбер аска төшереп җибәрәм. Иначе монда никак. Монда өскә куйыйк әле монысын. Ага. Вот. Так, дуслар, хәзер боларны аска төшереп җибәрәм дә. 5 секунд. Так. Еще җитмәсә кәкә итеп куйган, ха, күт жуып киләбез. Таралмыйча торыгыз. Так. Что ты тут можешь делать? Сидеть сейчас? Какую-то одну песню, все. Нафиг тебе, тебе же надо эту песню еще далеко. Нет. Да? Да. Ну вот и сразу вниз пойдешь. Ой, ниһаять, тукта әле бу җырны сүндерик. Оф, Алланың рәхмәте. Һәр контактны да куйым әле. Пусть анда да барсын, анда кемнәрдер Инстаграмнан карый, кемнәрдер контакттан карый. Данил, телефоныңны бир, улым. Он там же. Аны килеп бир. Ярдәмче операторым юк. Оператор чакырмадым, чөнки монда балалар белән это опасно. Минем бит Айгөлнеке кебек күршем Адель юк. Адель, ай, монда күрше берсе дядя Коля да, берсе ни, кем әле? Ирина. Тукта, монда начать трансляцию дигән кызым. Сында куябыз. Все. У меня там Так, дуслар. Ничә кеше булдыгыз әле? Җыеласызмы, юкмы? Так. Тавышыгызны кысыгыз, балалар. Ильяс, барыгыз, я не могу сосредоточиться, когда вы тут. Эльвина, барин, пожалуйста. Кызым, менә монда кил дә, давай пока-пока диген дә. А бу бит тәрәзәне төшереп тора. Тукта әле, бар. Все. Сейчас, подожди. Тирләп пештем уже. Идите, барыгыз. Давай, бир миңа телефоныңны, куй миңа фейсбукны да и бар. Нәрсә эшләтәсең, кызым? Больше света делаю. Давай, ладно. Әллә ниләр эшләтмә. Кадерле дуслар, бүгенге кичтә минем белән булуыгыз белән мин бик шатмын. Чөнки чыннан да инде менә шушы балалар белән инде көн дә хыялланам инде чыгарга, но ләкин чыгып җитеп булмый, үзегез күрәсез. Иртәдән бирле әзерләнә башлаган идем, үземчә инде аларны инде тамакларын туйдырып, чәйләр эчертеп. Эльвина, кстати, газны карарга кирәк инде. Барыгыз. Но шулай да һаман нәрсәдер ни, һаман янымнан китмиләр. Алар өйрәнгәннәр гел минем янда тәпәләшеп йөрергә. И шуңа күрә, Данил, нишлисең соң, Давай. Вот, все. Все. А чем моның кая соң уты? Как будто. Ну, давай. Кая соң монда Facebook? Ну вот. Ну, все. Бар, Ильяс, улым бар анда әтиең аска чакыра сине, бар. Чыгыз, бар. Бер нәрсә дип алдалап кына чыгармасаң боларны. Так. Эй, Алланың рәхмәте. Кеше телефонына тия торганмын инде ул. Прямой эфир. Все, монысы да китте. Алланың рәхмәте. Все. Кичә Зәйнәб апаны карап торган. Ул да яфаланды, ул да яфаланды. Янында уллары да мәш киләләр. Все, начать прямой эфир. Так, монысын да бер куя куйсак. Дуслар, шундый үзенә күрә бер төрле тормышның бер мәшәкатьле, ниндидер бер сынау вакытында без бүгенге көннәрдә һәрбер кеше, име, Бу чорны, бу көннәрне беребез дә мәңге онытмаячакбыз. Чөнки яшәештә еллар барган саен, гомер узган саен шундый менә теге дефолт чорлары, ниндидер менә авыр моментлар, теге сугыш чорлары дип әйтик дә, менә ниндидер илдә, гомумән дөньяда ыгы-зыгы менә шундый авыр тойгылы булган вакытлар, алар һәрвакыт күңелдә ниндидер бер авыр хис, тойгы калдыра. Әмма ләкин мин шуны әйтәсем килә. Үз-үзегезгә бикләнмичә, бер-берегезнең кадерен белеп, саклап, ничек тә булса күбрәк дөньяга яктылык белән карап, име, күбрәк укырга тырышып, ниндидер яңа үзегездә ниндидер ачып, ничектер анда менә шушы авырлыкны тизрәк-тизрәк ничектер үткәреп җибәрергә тырышып, мин сезгә барыгызга да көч һәм сабырлык телим. Һәм үземнең инде иң башта ук мин инде сезгә әйтәсем килә. Күбрәк бүген мин үземнең язган җырларымны, үземнең көйләремә язылган җырларны башкарырмын име. Шулай да менә монда җыр китабын да әзерләп куйдым, чөнки ретро җырларны да Алла бирсә җырларбыз. Эфирыбыз ничек барып чыгасына мин берничек тә әле теге аңлап бетермим. Менә әле яңа гына тынычланды өйләр дигәндә инде көне буена гужбан булды. Ничек кенә булмасын, мин сезнең белән, сез минем белән, мин моны уже тоям йөрәгем белән, чөнки иртәннән бирле мин инде теге как будто мин космос залында концерт куяммыни. Югыйсә бит инде гап-гади көн саен прямой эфирга чыгабыз бит инде югыйсә, әйме? Ну ничектер ниндидер дулкынлану, ниндидер шундый аралашу, менә ничектер әзерләнү үзенчә күрә, менә ниндидер бер э, ни китерә, теге дулкынлану хисе китерә. Күп сүз, чүп сүз диләр, киттек җырларыбызны башлап җибәрәбез. Эльвина, син дә кушыл, кызым. Мин инде э, башлыйсым килә. Күтәренке кәеф, рух бүләк итә торган җырлардан. Һәм сүзләрен белсәгез җырлап утырыгыз. Мин инде э, Матурлыкны күргән чакта күңел көлә, Матурлыкны аңлый белә күңел генә. Һәркемнең дә күңеленә бәйрәм кирәк, Шуңа күрә елмаерга кирәк күбрәк. Ак чәчәкләр үссен барыр юлыгызга, Сандугачлар сайрап торсын тылыгызда. Йортыгызга иман нуры һәрчак тулып торсын, Сокланудан көндә кояш көлеп торсын. Елмаегыз, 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 Матур үтсен кичләрегез, таңнарыгыз, Чынга ашсын уйларыгыз, хыялыгыз. Елмаегыз, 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 Матур үтсен кичләрегез, таңнарыгыз, Чынга ашсын уйларыгыз, хыялыгыз. Елмаегыз, елмаегыз, елмаегыз. Кил әле, кызым. Үзебездән тора бәйрәм матур тормыш. Елмайганга усал була алмый язмыш. Килә. Бездән тора елмаюлы тормыш. Иртә таңнан көлеп тора. Ничек елмаерга икән аннан сора. Елмаерга сәбәп тапсаң, сәбәп була. Күтәренке кәеф булса юлың уңа. Елмаегыз, елмаегыз, елмаегыз. Матур үтсен кичләрегез, таңнарыгыз. Чынга ашсын уйларыгыз, хыялыгыз. Елмаегыз, елмаегыз, елмаегыз. Елмаегыз, елмаегыз, елмаегыз. Матур үтсен кичләрегез, таңнарыгыз. Чынга ашсын уйларыгыз, хыялыгыз. Елмаегыз, елмаегыз, елмаегыз. Әйе, дуслар, елмаеп яшәргә язсын. Елмаюдан, менә шушы елмаю шартларыннан Ходай Тәгалә безне аермасын бер вакытта да. Елмаегыз, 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 Матур үтсен кичләрегез, таңнарыгыз, Чынга ашсын айларыгыз, хыялыгыз. Елмаегыз, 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 Матур үтсен кичләрегез, таңнарыгыз, Чынга ашсын уйларыгыз, хыялыгыз. Елмаегыз, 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 Чынга ашсын уйларыгыз, хыялыгыз. Елмаегыз, елмаегыз, елмаегыз. Дуслар, тавыш ишетеләме? Ярыйсымы? Алайса, ноутбуктан гына музыка бара. Сообщениеләрне укырга бик әле укымыйм инде, соңрак укырмын, аннары бер утырып карармын язуларыгызны, алар барыбер миңа һәрберсе киләчәк, э, сорауларыгыз, теләкләрегез. Әйе, менә бу Рәзинә Сәетгәрәева сүзләренә язган җырым булып китте име, Җылмаегыз дип атала. Рәзинә апаның күп кенә җырларын җырлыйм мин, әле киләчәктә дә, Алла бирсә. Аның аранжировка бирелмәгән шактый гына күп кенә җырларын инде менә шушы китапка кергән, үземнең китабыма кергән. Әмма ләкин әле халыкка яңгырамаган җырлары бар. Аларны да Алла бирсә, тиздән җиткерермен дип ышандырып каласым килә. Вот, җырларыбызга күчкәндә сез инде минем репертуарымда күбрәк балалар, әти-әни тематикасын күбрәк урын алганын минем репертуарымны сез инде беләсез. Һәм Чыннан да, теге авыр тойгылы ниндидер теге күңелдә авырлык хисләре уята торган җырларны мин бик яратмыйм җырларга. Үзем бик оптимистик рухтагы кеше булсам да, теге кайвакыт инде минем дә җебегән чакларым була, әмма ләкин мин аларны ничектер үзем генә белеп, үзем генә үткәреп җибәрәм дигәндәй. Шуңа бүген инде бигрәк тә сайладым күбрәк шушы күңелне күтәрә торган җырлар дип әйтим. Менә шулай да миңа махсус директка инде тамашачыларыбыз язды. Менә шул җырны, менә шул җырны җырлагыз әле, зинһар дип. Һәм аларның да теләкләрен исәпкә алып, мин ул җырларны да ала бирсә җырлармын. Так, хәзер инде, дуслар, әйдәгез бергәләп бу җырны сез беләсез. Минем бу минутларда әти дә, әни дә алар булса, бәлкем эфирда карыйлардыр дип ышанасы килә. Балалар, апаларның балалары авылда, мин инде аларга әйткән идем. Әниләрне Инстаграмнан телефон каршысына булса да утыртып куегыз дип. Киттек. Барыбызга да таныш җыр. Аның клибын да сезнең күргәнегез бар. Ул безнең туган йортыбызда. Дөресрәге, туган авылыбызда төште, чөнки безнең туган йортыбыз әзерәк бакчаның икенче башында. Бу безнең үзебезнең салган йорт. Әниләр, әткәйләр туган авылыбызга кайткач, кунак йорты кебек апалар, абыйлар белән, дуслар белән җыелыша торган. Сагышланма, гомер уза диеп, Син кайгырма, яшьлек үткәнгә. Үткән кебек ул тоела гына, Узды диеп, Картлык көткәнгә Үткән кебек ул тоела гына Узды диеп картлык көткәнгә Бүгенгеңә шөкер итеп яшә, балаларың синең яныңда. Алар синең мәхәббәте, яшәү дәрте өсти җаныңа. Кушылып җырлагыз. Язлар үтә, аннан җәйләр җитә. Гомернең дә булсын көзләре. Һәркемгә дә ишетергә язсын. Әткәм, әнкәм дигән сүзләрне. Һәркемгә дә ишетергә язсын. Әткәм, әнкәм дигән сүзләрне. Хәер белән еллар уза бирсен, Шатлыклардан торсын һәр көнең. Яшьлек үтте. димә янәшәңдә. Балаларда синең яшьлегең, яшьлек үтте димә янәшәңдә. Балаларда синең яшьлегең, янәшәңдә синең яшьлегең. Варарарарам барапам, вам барапам, вам бара. Нәрсәләр язасыз, дуслар? Чиста тавыш, искиткеч аһәң дигәнсез, рәхмәт, бик мәгънәле матур җыр, моңлы итеп җырлыйсыз. Тырышкансың, балам, бик зур рәхмәт, саулыкта яшәгез, рәхмәт. Не, Алла диген. Так, все-таки укыйсы килә. Фейсбукта тоже безнең менә экран тора кырыйда, шулай контактта да, чөнки минем контактта да подписчикларым шактый. Рәхмәт. Ну, монда күбрәк мактау сүзләре инде, ярар. Ну, бүгенгесе көндә комментарийны да алып куйсам инде була, чөнки ул барыбер әзме күпме эфирның чыгышына да йогынты ясыйдыр, име, шулаймы, дуслар? Шуңа күрә комментарийны ничек итеп выключать итәсе, мин аны белмим. Аны ничек сүндерәләр? Все-таки мин аны сүндерермен наверняка. Выключить комментарий дигән. Сүндерим әле, да. Рәхәтләнеп. Тулы экранны гына карагыз. Шулай, дуслар. Әтиләргә, әниләргә, туганнарыма, авылдагыларга барысына да кайнар сәламнәрем җиткерәм. Чыннан да авылга кайтулар, бару менә шу йөрүләр, аралашулар бөтенләй сирәгәйде. Бигрәк тә безнең өчен, бездә атна саен кунак булган кешеләр өчен бик авыр. Аллага шөкер, алай да балаларым күп. Һәм менә шушы балалар белән кайнашып, ниндидер бу бүгенге көннең ниндидер шушы э, авырлыгын ничектер сизмичә барам, Аллага шөкер. Менә мин шуны әйтәсем килә. Исән-сау, э, үткече булсын дип әйтәм мин бөтен әйбергә дә әйтәләр бит, чирне дә үткече булсын дип. Мин моны да әйтәм, үткече булсын. Янә без тагын шулай гөрләтеп, аралашып, кунакларга йөрешеп, барыбыз да бергә-бергә менә шулай җырлашырга язсын. Әмма ләкин мин шуны да әйтәсем килә, әйме, менә бу эфирный э, онлайн концертлар тоже алар шундый үзенә күрә бер тәҗрибә һәм бер ниндидер әзерлекне таләп итә торган шундый күңелле күренеш. Шуңа күрә э, кешенекен карап утыру ник җиңел, шундый рәхәт. Үзеңә инде менә шушылай тырышырга, әзерләнергә кирәк булгачтын, э, барыбер ничектер ни, каушата дип әйтим инде, име, каушата. Шул, дуслар, мин киттем җырларны, ә әни турында тагын бер җырны җырлыйсым килә. Э, Әсхар Ә бу әле генә язган җырны, чөнки бәлкем Айгөл дә эфирда утыра торгандыр. Айгөл Вәлиуллин сүзләренә булды. Менә бу балаларда синең яшьлегең дигән җыр. Хәзер башкарачак җыр минем Уфада яшәп иҗат итүче Әсхар Кәшфуллин, ул инде мәрхүм, кызганычка каршы. Аның бик матур җырын җырлыйсым килә. Әниләребез турында. Әнкәй бәгърем, көтәсеңдер. Әйдәгез, сез дә әниләрегезне күз алдыгызга китереп, бәлкем кемнәрдер авылларда бу көнне, бу минутларда, бүген инде шимбә көн, әниләребезгә багышланган җырны бүләк итәсем килә. Әнкәй бәгърем көтәсеңдер инде Гөлләреңнең кайтып керүе Күз алдымнан китми елмаюың Салмак кына атлап йөрүең Бәбкәләрең канат асларына Җыйган кебек көтеп аласың. Әнкәй нишләп сагынмасын инде? Күкрәк сөтен имгән баласы. Без дә өзелепләр сагынабыз. Кочагыңда килә ауныйсың. Иң башына кайчан кулын куеп, үкерепләр килә елыйсың. Бәбкәләрең канат асларына җыйган кебек көтеп аласың. Әнкәй нишләп сагынмасын инде? Күкрәк сөтен имгән баласын. Матур язда туган көнең җиткәч, җыелырга сәбәп табыла. Кайтып сарылдыкмы иңнәреңә? Үзләреңдә нурлар кабына. Бәбкәләрең канат асларына җыйган кебек көтеп аласың. Әнкәй нишләп Сагынмасын инде. Күкрәк сөтен имгән баласын. Бәбкәләрең канат асларына җыйган кебек көтеп аласың. Әнкәй нишләп сагынмасын инде? Күкрәк сөтен имгән баласын. Әнкәй нишләп сагынмасын инде? Күкрәк сөтен имгән баласын. Күкрәк сөтен имгән баласын. Менә шулай, дуслар. Әниләребезгә озын гомерләр бирсен Ходаем. Үзең әни булгач, тагын да катырак барысын аңлый башлыйсың, барысын йөрәккә үткәреп, уже йөрәк аша чыгарасың барысын да. Бала чакта, яшьлектә барыбер ниндидер шундый әнине аңламаган яисә мин башкача эшләр идем дигән шундый вакытлар сезнең дә була торгандыр. Андый чаклар да бар иде, ләкин Аллага шөкер, бөтенесен дә аңлап, барысын да үткәреп һәм әниләрне ярату үзең әни булгач тагын да арта икән. Так, контакттан монда подключиться еще раз дип чыкты, ага. Так, безнең вакыт ничә ул? Шундый тиз бара монда вакыт элекке. Дуслар, Алмаларым, хөрмәләрем, бу җыр инде сезгә барыгызга да таныш. Шулай ук кайбер без бит инде концертларда гына түгел, банкетларда да еш эшлибез име. Банкетларга баргач, шулай юбилярларның күбесенең инде шундый һәрвакыт теге яраткан җырларын санап китсәләр, аларның араларында алмаларым, хөрмәләрем булмый калмый. Алмаларым, хөрмәләрем җырының сүзләрен шулай ук мәрхүм кызганычка каршы. И соңгы арада гомумән безнең шундый бөек шәхесләребез, шундый арадан бик күп киттеләр. Быел бигрәк тә авыр ел, әмма ләкин Менә шул җырлары аша без инде Алла бирсә, онытырга ирек бирмәбез. Рөстәм абый Закуанның җырын сезгә бүләк итәсем килә. Әгәр белсәгез, әйдәгез кушылып җырлагыз. Алмаларын, хөрмәләрен. Тегеләрнең аста тукы-тукы тавышлары килә. Мәш киләләр аста. Ага, Фейсбукка тоже кешеләр керә башлады. Рәхмәт барыгызга да. Алмам диеп, хөрмәм диеп, сөйдем дә, сөймәдем дә. Яшь чагында сөюләрдән көйдем дә, көймәдем дә. Алма кебек матур чагым узганда киткән икән шул мине сөеп йөргәннәр инде күпләргә киткән. Алма кебек матур чагым узганда киткән икән шул мине сөеп йөргәннәр инде читләргә киткән. Хоп! Алма кебек чибәрләргә күз аткан булам һаман. Ләкин алар башканыкы, үзгәрә икән заман. Алмаларны, хөрмәләрне өзми сакларга кирәк шул. Әгәр ярны өзелеп сөйсәң, киеп янарга кирәк. Алмаларны, хөрмәләрне өзми сакларга кирәк шул. Әгәр ярны өзелеп сөйсәң, киеп янарга кирәк. Ух, ух, эх. Урамда шундый караңгы булып болыт килә белсәгез вообще. Карыйм урамга, үзем куркып-куркып куям. Менә кап-караңгы булып болыт килә инде, Ходаем. Ахырлары хәерле булсын. Алмаларга, хөрмәләргә салкын җилләр тимәсен. Яшьлек бит ул тиз үтә, гомер ялгыш үтмәсен. Алмаларны, хөрмәләрне өзми сакларга кирәк шул. Әгәр ярны өзелеп сөйсәң, киеп янарга кирәк. Алмаларны, хөрмәләрне өзми сакларга кирәк шул. Әгәр ярны өзелеп сөйсәң, киеп янарга кирәк. Әгәр ярны өзелеп сөйсәң, киеп янарга кирәк. Хей! Оп! Сезнең монда аплодисментларыгыз җитми. Без бит артист халкы ияләшкән. Җырдан соң баш иеп, аплодисмент алырга. Менә шулай Рөстәм абыйның тормыш иптәше белән төшкән э, фотосын да һәм гомумән минем китабымда э, кемнәрнең кулларында китабым бар, алар беләләрдер инде. Мин моны үземнең теге китабым итеп кенә түгел, ә авторларның да өлеше кергән, аларга да бер истәлек булсын диеп, һәрбересе белән фотографияләргә махсус төшеп, э, Аларның бөтенесе белән дә истәлеккә калсын дип, менә Роберт абый Миңнуллинны да хәзер искә алып, аның э, җырларын җырлап китербез. Чыннан да э, Роберт абый инде бик э, вакытсыз әле тагын бик күп еллар безнең арабызда. Матур-матур җырлар, шигырьләр иҗат итеп, әле рәхәтләнеп яши алырлык безнең бөек шагыйребез. Кызганыч, менә иң беренчеләрдән булып китабымның башында минем Роберт абый тора. Аның белән дә безнең иҗат иткән җырларыбыз бар. Шулай ук Эльвира Сафина, аның да җырларын Алла бирсә хәзер җырлап китермен. Эльвира белән иң күп җырларыбыз безнең Рәзинә Сәетгараева, Бикләндә яшәүче Чаллы якын Тукай районы Биклән авылында яшәп иҗат итүче Рәзинә апа. Аның да җырларын җырлыйм. Шулай ук Ралия Каримова сез менә яратып өлгергән җырларның берсе Бәхет өчен әллә күп кирәк. Бу җырга ник клип төшермисез дип миңа шактый. Алла бирсә, мин инде аны җырны һәрберсенә дә клип төшереп бетереп тә булмый. Аннары соң җырны әле ул чыгару һәм теге сүзен иҗат итү, көен иҗат итү генә әле ул ничәдер анда ярты 50 проценты дип әйтимме инде җырның име аны әле барыбер халыкка җиткерер өчен аңа бик күп чыгымнар таләп итә торган әйбер инде ул җырны иҗат итү һәм гомумән җырны чыгару. Ә клип мәсьәләсе инде ул тагын да катлаулырак. Һәм барыбер Аллага шөкер, менә клиплар дигәннән төшереп торабыз. Но мин бу җырга барыбер күңелемдә тора, Алла бирсә, киләчәктә. Әле аның идеясе туу да кирәк бит. Просто так тоттың да, камераны алдың да, операторлар белән төшердең дә куйдың түгел. Ниндидер бер сюжет линиясе белән күз алдында ниндидер бер әйберне күз алдына китереп төшерергә кирәк. Менә хәзер мин сезгә бик күпләрегез язды инде, Лилия, бу җырны җырла зинһар, кеше килә җиргә, кеше китә җырын. Хәзер җырларбыз, ләкин мин ул җырны Ой. Җырлый алырмынмы, юкмы? Җырларга тырышам. Ул шундый теге барыбер күңелгә тия торган ниндидер шундый бер җыр. Әйткәндә үк авыр. Ну, тырышып карыйм. Җырлап булса җырлыйм. Барыгызга да таныш, күпләрегез инде яратып өлгергән җыр. Якты истәлекләренә рухлары шат булып, урыннары оҗмахта булып, арабыздан киткән кешеләр өчен яңгырый бу җыр. Гөлүсә Шахбан сүзләре. Гөлүсәбезнең сүзләрне. Кеше килә җиргә, кеше китә, кала бары аның эзләре. Кеше килә җиргә, кеше китә, кала әйтелмәгән сүзләре. Кеше килә җиргә, кеше китә, кала әйтелмәгән сүзләре. Кеше килә җиргә, кеше китә, кала җырланмаган җырлары. Кеше килә җиргә, кеше китә, кала үтелмәгән юллары. Кеше килә җиргә, кеше китә, кала үтелмәгән юллары. Кеше килә җиргә, кеше китә, үзе белән бар серләрен алып. Кеше килә җиргә, кеше китә. Якыннарын сагышларга салып. Кеше килә җиргә, кеше китә. Хуш дияргә дә хәтта онытып. Кеше килә җиргә, кеше китә. Калган кеше кала. Кеше килә җиргә, кеше китә. Хуш дияргә хәтта онытып. Менә шундый җире бар инде аның менә. Җырлый алмыйм инде мин аны. Гафу итегез инде. Мин аны беләм инде җырлый алмаганын, но шулай да һәрвакыт попытаться итеп карыйм инде. Сәхнәдә җырлаганда да шундый авыр, шундый э, ничектер вот күз алдына килеп баса инде бөтен теге якын кешеләр э, арабыздан киткән, чөнки сәнгать э, кешеләр арасыннан да менә туганнар, дуслар арасыннан да барыбер э, арабыздан киткән кешеләр бик күп. Хотя барыбызга да шунда шул йортка барасы, ләкин кемнәрнеңдер иртә китүе йөрәкне яралый. Шуңа теге гафу итегез, мин аны җырлыйсым килде, инде барыбер миңа яздылар, бик күпләр яз, җырлагыз әле зинһар дип. Клип төшергәндә дә мин аның шул урынына җиткәч, чыдап булмый инде без аны оператор да, төшерүче кешеләр дә менә шул Ахырына хәтлек җырлап чыгып, өзеп-өзеп, өзеп-өзеп төшердек инде. Да. Үзенә күрә бизәнгән булган им. Җылысыны белсәм дә, ярый гафу итегез. Бу Гөлүсә Шахбан сүзләренә язылган җыр булып э, яңгырады, дуслар. Аллага шөкер, Гөлүсә белән безнең иҗатыбыз э, шундый җылы, мөгаләмәдә ничектер шундый, ул шундый җайлы кеше. И гомумән менә Минем мин китап укырга бик теге кечкенәдән әллә ни теге яратмыйм инде, яшерен батырын түгел. Укырга кирәк, әмма ләкин мин бик исем китми дигәндәйме, вакыт та җитеп бетми, и аннары соң но яратам мин укырга шигырь китапларын. Яратам һәм минем теге э, проза әсәрләренә караганда шигырь китаплары өйдә менә Бу барлык. Элек тә шулай иде. Элек тә э, шигырьне ничектер укыйсың, ул үзенә күрә бер төрле ничектер менә шигырьдән мин э, сюжет линиясе белән барам менә шундый эчтәлеген күз алдына китереп. Э, минем, мәсәлән, апам Әлфия апа инде ул китапны инде бер көндә әллә ничә китап укып чыгарга может. Ул шундый тиз укый. Мин Теге укыйм да, укыйм, шулай укый идем инде бала чакта китапны. Бер җирдә туктала да, үземнең уйларым белән йөрим шул э, нидә. Шулай була ич инде менә теге кереп китмисең эченә хәтлек. Ә шигырьдә алай түгел. Шуңа мин инде хәзер дә шагыйрьләр белән каядыр очрашсак та, миңа инде өеп-өеп бирсәләр дә, мин сөенеп, шатланып алам, чөнки төннәрен мин шулай шигырь китапларын алам да укып утырам. Әле менә әзерләнгән вакытта тоже җырларны карап утырдым инде. Әле менә Алла бирсә тышлыйсы бар. Күптәнге бу китап барыгызда да бар инде Җырлыйк әле китабы. Инде җанкаем бу инде э, тузып та беткән инде менә әле э, матур иттереп бәрхет чүпрәкләр белән Алла бирсә тышлап куермын әле мин аны. Матурланыр ул. Э, монда да шигырьләрне укыйм, укыйм да элеккеге менә замана, элеккеге теге аклы-каралы кинолар карый идек бит, шул вакытлар күз алдына килә. Чыннан да э, аларда да теге авыр вакытларын ниндидер үткәрмәслек, э, ачы, тойгылы шундый көннәре күп булган бит инде, әйме? Барыбер җырлап, моңланып яшәгән халык. Шуңа күрә үзегез дә теге туганнар, дуслар җыелганда җырлашып, күңелне күтәрергә тырышып яшәгез. Чөнки җыр ул барыбер ничектер җиңеләйтә, эмоцияләрне тышка чыгарырга кирәк. Җыр җырлагач, барыбер үзеңне ничектер җиңелрәк хис итәсеңдер дип уйлыйм. Һәм сезгә дә мин шуны теге руслар әйтмешли советую. Так, дуслар, әйдәгез хәзер җырларыбызны дәвам итеп, ретро җырларга күчеп алыйк әле. Барыбызга да таныш җырлар. Мин моны тоже шулай ук бик яратам. Берничә җырны бер юлы җырлыйбыз. Кушылып утырыгыз, дуслар. Һәммәгезне дә сәламлим. Хәерле матур кичләр. Дулкын дулкын булып кала Агым судан су алсаң, Үкенерсең бәгырькәем, Яннарыңда булмасам бергәләп. Ай кала суларыгыз, Чайкала суларыгыз, Кайсы йолдызлар астында Йөргән юлларыгыз? Ай кала суларыгыз, Чайкала суларыгыз, Кайсы йолдызлар астында Йөргән юлларыгыз? Мин җырлаганда һәрвакыт әйтәм, әйдәгез әле Сарманайга барып кайтыйк диеп. Менә Сарманайдан сорыйсым килә, сезләрдә ни хәлләр бар? Кил әле син Сарманайга, көтәрмен юл чатында. Сиңа әйтер серләрем бар, тик икебез хакында. Сарманай, Сарманай, юлларыңда очраштыр, саргайтма безне болай. Сарманай, Сарманай, юлларыңда очраштыр, саргайтма безне болай. Барыбыз да яраткан җырларның берсе. Бир кулыңны, гүзәлем. Агым суга ташламыйлар Акаен каерысын. Аккышлар да бергә, бергә, Без нигә аерымсың? Бир кулыңны, гүзәлем, Синсез өзелә үзәгем. Бир кулыңны, гүзәлем, Синсез өзелә үзәгем. Бер генә минутка. Хей! Рәхмәт яусын! Бер генә минутка барсын да онытта, кил әле, кил әле яныма. Бер генә минутка барсын да онытта, кил әле, кил әле яныма. Ягымлы карашың, кояштай карасың, Сагыштан әрнегән җаныма. Ягымлы карашың, кояштай карасың, Сагыштан әрнегән җаныма. Эх, җаным суларда. Әйдә иркә булып барам чишмәләргә, суларга. Әйдә иркә булып барам чишмәләргә, суларга. Чишмәләргә, суларга, су чәчрәтеп уйнарга. Һай, җаным, суларга, су чәчрәтеп уйнарга. Апа, җаным, керфеген бирче миңа бер тиен. Апа, җаным, керфеген бирче миңа бер тиен. Бик еракларга киткәндә төсең итеп йөртермен. Һай, җаным, суларда су чәчрәтеп уйнарга. Һай, җаным, суларга су чәчрәтеп уйнарга. Һай, җаным, суларга. Су чәчрәтеп уйнарга. Эх, чабулар җитми. Эх! Ну, мин беләм, сез чабасыз. Шулай бит, менә монда язалар. Нинди телдә җырлыйсыз дип язалар контактта. Аңламыйбыз, но матур, но нинди телдә җырлыйсыз икәнен белмибез диләр. Мостовая, дом 17, Уразайга, Башкирияга безгә кунакка. Яра Лилия апа, яратам сезне, яме дигән. Килегез дигәннәр, чакыралар кунакка. Ой, борыннар җебеде, күзләр каралды. Ничек кәефләрегез, дуслар? Кызганыч, конечно, Инстаграмнан нине алып аткач, бигрәк күңелсез. Теге комментарийларны алып аткач. Куйым әле. Аха. Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Барыгызга да рәхмәт. Дуслар, Алла бирсә, мин боларның бөтенесен дә саклыйм. Э, эфирларны, Алла бирсә, Алла бирсә һәм кемнәр карый алмаган, аннары карый алалар. Честно говоря, минем үземнең дә кире утырып карыйсым килә. Так, дуслар, киттек җырларыбызны. Нинди җыр җырлыйбыз? Әйдәгез әле. Бәби көтәбез инде мин теге балалар мәш килгәндә монда җырладым инде. Эльвира Сафина белән э, бергәләп иҗат иткән җырыбыз. Әйдәгез әле бер җырга тукталыйк. Бу җырны сез беләсез. Әле мин аны бер көнне Инстаграмда клибын да куйган идем. Яратамын хаман, хаман да дип атала. Яратамын тагын тагын да шулай ук Әсхәр Кәшфуллинны искә төшереп китәбез. Бу җыр шундый Шамил абый Шариповның Кие. Шундый яратам бу җырны. Якты җыр. Сагынуларым белеп, син килерсең кебек, гөл чәчәкле нурлы яланга. Йөрәк ярсып яна, Өзелсә дә ара, яратамын һаман, һаман да. Йөрәк ярсып яна, өзелсә дә яна, яратамын һаман, һаман да. Гүзәл яшьлек калды, Каршыларга таңны сөю татларына алданып, Әллә чыклы гөлдән, әллә серле төннән Иреннәрем янды балланып. Әллә чыклы гөлдән, әллә серле төннән Иреннәрем янды балланып. Утын өстәле дигәнсең, Лиза. Мин аны өсти белмим, ул Эльвинның телефоны. Сагынуларым белеп, син килерсең кебек, сине көтәм һаман, һаман да. Бәхет балкыр кебек, яшьлек кайтыр кебек, гөл чәчәкле нурлы аланга. Бәхет балкыр кебек, яшьлек кайтыр кебек, гөл чәчәкле нурлы яланга. Җырлагыз кушылып, дуслар. Йөрәк ярсып яна, өзелсә дә ара, яратамын һаман, һаман да. Йөрәк ярсып яна, өзелсә дә ара, яратамын һаман, һаман да. Яратамын һаман. һаман да яратамын һаман, һаман да. Менә шундый матур җыр яратамын һаман һаман да дип атала. Әсгар Кәшфуллин сүзләре, Шамил абый Шәрипов көе. Шамил абый Шәрипов та Уфада э, безнең э, Айгөл Сагимбаеваның тормыш иптәше бик матур балалар үстереп яшәп яталар, Аллага шөкер. Шамил абый Шәриповтан тагын бик күп, бик күп җырлар көтеп калабыз. Алла боерган булса, киләчәктә дә җырларга язсын. Аның үзенә күрә бер төрле шундый матур, аһәңле, матур, моңлы җырлары. Менә мин үземнең, конечно, телефонына үзем киләдем, ә менә Эльвинның телефонында ут җитми, караңгы дип язалар, име? Бөтенләй караңгыда. Алар аска төшеп киттеләр инде хәзер. Ничек микән инде ул аны? Каян гына табарга? Эй Алла, никләр дидем инде. Сез мине күрәсезме, юкмы? Каядыр юкка чыктым инде. Ага, все килеп чыкты. Дуслар, армадыгызмы әле миннән? Ә? Әллә ниләр эшли контактныкы. Так. Их, чыгып киттем инде. Ярар. Монда тоже кили белмим, Данилның телефоны тоже бернинди тияргә дә куркам, чөнки аларның телефоннары үзләре кебек көйле бала-чагаларның телефоннары. Дуслар, җырларым шундый күп, мәләкинни алдан әзерләп куйдым барыбер. Әле Алла бирсә, беренче һәм соңгы эфирыбыз булмас, чөнки теге бер уже җайланып, бер тәмен тойгач, концерт кебек бит инде бу, тоже шулай ук теге вживую алып барам, живую җырлыйбыз барыбыз да. Менә кемнәр онлайн концерт куйдылар, барыбер бөтенесе дә рәхәтләнеп үз тавышлары белән теге бөтенләй икенче төрле. Хотя мин монда бер үзем, әмма ләкин миннән энергия шуның хәтлек ташый, ул сезнең энергияне мин үземә кабул иткәнгә күрәдер инде дип уйлыйм. Китек алдагы җырыбыз менә бүгенгесе көндә безнең Ак халатлы дусларыбыз бик күп безнең хастаханәләрдә яткан, авырткан, шушы афәт китергән коронавирустан да саклап, тырышып, үзләренең көчләрен куйган ак халатлы дусларыбызга, врачларыбызга багышлана. Шулай ук Әсгар Кәшфуллин сүзләренә язган җырым. Рәхим итеп тыңлагыз, бәлкем сезнең арада да бардыр врачлар, табиблар. Барыгызга да ялкынлы кайнар сәламнәремне, рәхмәтләремне җиткереп калам. Сезнең алда баш иябез. Сез үзегез чирләмәгез һәм безне төрле чирләрдән, авыртулардан саклагыз, зинһар. Сезгә инде сирәгрәк барырга язсын безгә, ләкин шулай да Барган очракта да бар нәрсә үткече була күрсен. Минем дусларым арасында да Эльмира Илгизовна, әгәр дә син монда утырасың икән, кайнар сәламне җиткерәм. Эльза Рустамовна, Әлфия апа һәм башка-башка Милия, барыгыз да врачлар. Ял дип тормыйсыз, бәйрәм дип тормыйсыз, һәрвакыт сез больниста кешеләрне карыйсыз. Бу җыр сезнең өчен. Мең-мең рәхмәт дусларыма, шәфкать туташларына. Әй, Ходаем, кайгы бирмә, чир бирмә башларыма.